İlyas'ның kartları bizde bugün. Hem bugün Berk'ta Qoramay şorası. Ями Music'ның туган көне. Аны біліп болмай қойшан ол. Жей көне деген була ол, қыш көне де булырга мөмкин. Менә хәзер безнең 20 апрель. Моның сырына төшенәсе килә минем. Кайчан микән шунда туган көне. Бәлки бүген аны ачыклап булыр. Рөстәмнән интервью алудан башлыйбыз беренче. Рөстәм килгәндә шәп. Рөстәм шәпме шәп. Бурылып басабыз. Ями Music'ның туган көне кайчан гомумән беләсеңме син аны? Юк, көнен белмим, 12 ел икәнен беләм. Ул бит төрле көннәрдә була, мәсәлән, төрле ай ел фасылларында. Үткән ел мәсәлән 2 тапкыр үткәрделәр дип беләм. Быел әле беренчесе. Унчык сиңа. Ездил интервью алган еган, ездил. Бәлки моннан алырга бу. Бәлки моннан. Салам. Нормально? Шәп. Я минем туган көне кайчан? Яхшы җаваплар. Барамы? Кая карама? Барамы? Ha? Барамы? Бара. Үзең генә килдеңме? Хатыным белән. Хатын кая? Белмим. Югалды. Мен шушы кеше миңа камера алырга тиеши бүген, камераны алмады ул. Мен гомумән Илнарны хөрмәт итеп әйтәм инде. Бу кеше мине инде 2 ел Мунчага чакыра, Саба районына, әле чакыру билетын күргән юк иде әле. Инде чакыру билеты белән. Инде чакыру билет. No comments. No comments. No. Hazır men endi alып барам bu подкастны. Мен тирләдем. Монда эссе Бисмилlah. һәм рәхәт. Сак булыгыз, үзегезне сакап тотыгыз. Аптырасына алдыгызны карап берегез. No comments. No comments. Şuna göre жылы alkışlar bile. İnvadi su. Karşı. Bunlarga selam tizgina. 1 sekund. Әнеге сәлем, Алсу исеме, Хусудинова Алсу, Гависовна. Telefonlarınızda jəlləmişəm, storieslər, fotolar düşürürüz. Шымыкка менің адресымдагын беләм. Микәндәгын беләм. Кая торгандагын беләм. Кая икәнен беләм. Ә менә Ями Music'ның туган көне кайчан икәнен мин түгел белмим. Шундый парадокс. Кәчә без аның бүген туган көндә булсак тагын. Әйттем бит инде ул төрле көндә булырга мөмкин. Анда Ильяс үйдә ята мәсәлән, Илнар ята белән куя. Әйдә Ильяс бүген туган көнгә. Әйдә туган көн. Мәсәлән туган көн. Ями туган көн.
mas'ullar. Bir kishi jurnali bo'yicha bilasizmi endi? Nur, hozir men sizga Aliyin yozgan birinchi ikki she'rimni jurnal bilaman, Inomlar o'ziniklarim. Siz bilasizlar narsa aytayotganim. Çık. Çık çık. Şap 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 şap. Tamam mı? Eye. Vaqt o'tdi sen aytma. Vaqt tez chopsa, üstüne tashlayapma. Ko'taramiz bayrog'ini seni gushim. Mening do'stim, mening arkadaşım, mening ershim. Rahmatga o'tgan ishonor yo'llarni. Senda ko'taramiz bayrog'ini. 24 kun o'zda biz hamon birga. Ko'taramiz bayrog'ini seni gushim. Mening do'stim, mening arkadaşım, mening ershim. Hazır dostlar, ben sizden yerden kere dolaşakçılar yok. Bugünkü günge bizge yaramayı dostlar. Alay yaramayı. Gitti mi? Buradan gelsin. Yaramayı. Yaramayı mı? Rahmet, Yunus, kalkmaştık bununla. Beni ona alıp getirdim de. Yo, mouse music. Yeah, the music, bang again.
Bizni indi. Tashladı. Buna bu jigitler, buna bu jigitler, davay. Bu jigitler bizim avlu klubundan eng dertli jigitler, şunu Mongol jigitler. Bir-iki söz derler. Televizyonda bir-iki söz derler. Тарав, привет. Давайте оценим, кто как ходил в спортзал. И вот я шептешь, бюрокачан да измен в спортзала. Прошел это. У меня стабилизационный фонд. Beni ona alıp getirdim de. Я имею в виду в трио, мы первый раз. Тебя тоже почину. И меня. Да, конечно, вот я вот всех нас почину. Ребята. Тебя тоже. Так и назовемся трио первый раз. Bugün İskender'in jubileyi 30 yıl. Набери крепких ребят. Ничек. Шап-шап, искиткіш.
Безгә җитте ике сүз. Аллаға шükür, как говорится. Все. Менә шундый әйбер йөрийме? Солистларны яраталар. Ә мин яратам барабанщикларны. Менә бу егетне бүген мин карадым, төшердем туктаусыз. Чөнки ул шундый мөлаем, шундый бирелеп уйный. Это было восхитительно, прекрасно. Меня унесло в космос. Это просто лучшее, это лучшее, что могло быть. Я так давно не отрывалась. Просто шеп, биг шеп был, да. Все круто. Шикарно, волшебно. Нет слов. Мин бик сирәк кеше белән генә сөйләшәм монда. Җиде сүз белән үзеңнең иҗатыңны сөйлә. Мин Хан кызы. Мин башкорт һәм татар музыкасын эшлим. Мен чыгыш ясадым, мен диджей сет булды. Барыгызга да Башкортстаннан, Уфадан сәлам. Башкортстан һәм Татарстан дуслыгы мәңге яшәсен. Мин бик рәхмәтле. Татарстан мине каршы алды, бик яхшы. Син безне каршы аласыңмы килсәк сиңа? Әйе. Уфага. Әлбәттә, инде килегез Башкортстанга. Уфага гына түгел, бер җан татарча буламы? Бер ян безнең. Берчә? Килегез безнең Башкорт районнарына һәм Башкалар белән сөйләшмим, мин Нурыстан белән сөйләшәм. Рустам, мин сине 3 тапкыр төшереп киттем. Бу ничек соң, киләчәк бар бит, ниме? Бар, әлбәттә. Милли мәгариф була бит инде. Булыр дип уйлыйм. Була, менә монда бит инде шәп дип торгач тагын инде Лизалар, Оксаналар, Юралар дип әйтик. Бар бит инде. Әйе, килешәм. Менә китте. Я видел